Соңгы вакытта гонконг гриппы дип аталучы Атиба вирусының киң таралуы мәгълүм. Әлеге исемле диагнозның өлкәннәргә генә түгел, балаларга да куелуы билгеле. В 2025 году количество пациентов, обратившихся за помощью в связи с вирусными инфекциями, было 2064 человека. Мы проводим экспресс-диагностику, тестирование. Вирус гриппа от больных не выделялся. За эти 15 дней обратились за помощью 359 пациентов. Выявили грипп А у 3 человек, у взрослых. Грипп салкын тию генә түгел, шуңа күрә дә катлаулы булмаган грипп билгеләрендә игътибарсыз калдырырга ярамый. Авыруны юктыруның беренче билгеләре барлыкка килер алдыннан ук инде кеше үзен хәлсез итеп туя башларга мөмкин, диләр табиблар. Birinci признак кеше физик хәрәкәт иткәндә постельный режимда булырга тиеш, 3 көн ятып торырга. Ну инде күп җирдә әйтелә инде ши яшелчә ашарга, постельный режим, аскорбиновая кислота. Һәм без язабыз стандарт нигезендә ясалган дарулар бирәбез. Грипп белән авыручыларга витаминнар белән баетылган тулы кыйммәтле ризык белән тукланырга, күп итеп сыйыклык эчәргә киңәш ителә. Һәм һәр кеше авыру башлану белән табибка мөрәҗәгать итәргә бурычлы. Грипп авыруы әле чигенергә җыенмый. Шуңа күрә дә үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Кеше күп йөри торган урыннарда, хастахана һәм поликлиникада булганда саклану маскасы кию дә хәерле булыр. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.